Қайырлы күн, қадірлі тамашашылар. Бүтін дүние татар конгресінің Башқұртстандағы уәкілдігі һәм Башқұртстан татарларының милли мәдени автономиясының қуанатасында шығып келген Ихлас балқыш тапшыруының яңа шығарылышын сезінің иғтибарға тәқдим етебіз. Жырларым, сіз шытып йөрәгемдә ил қырында шешек атығыз. Күпме булса сездә көч һәм ялқын. Шул қадерле жерде хақығыз. Шуша шиғыр юлларының авторы, қаһарман шағыр, бийік татар шағыры Муса Жәлілдің туына 115 йыл. Муса Жәлил иҗаты татар шиғриәте төрендә иң яҡты янған йылдызларының берсе. Аның исеме мәдәниәтебез тарихының үткәне, бүгенгесе һәм киләчәге белән мәңгегә бәйләнгән. Ул үзенең шигырьләрендә туган халкының азатлыгы өчен көрәштә үзен корбан итәргә әзер торган көрәшче образы тудыра. Үзе дә халык өчен соңгы сулышына кадәр аяусыз көрәшә. Безнең Мустафа улы Оренбург губернасының бик борынгы авылларының берсе. 1744 елда төзелгән авылга беренче күчеп керүче кеше Мустафа Минибаев була, аның хөрмәтенә Мустафа дип исем бергәннәр. 20-нче гасыр башында Зариловтар гаиләсендә булачак шагыйр Муса Жәлил туа. Муса Жәлилнең шын фамилиясы Зарилов, Жәлил аның язучы псевдонимы. Менә шу Зариловлар гаиләсе төп безнең Мустафа улы кешеләре. Муса Жәлилнең әтисе Мустафа Зарилов, Әбүбәкер Зариловның иң төпчек баласы була. Әнисе Рәхимә апа мулла кызы була. Аны бик яшьтән кияүгә бирәләр, шулай ук мулла улына. Рәхимә апа 11 бала тудыра, 4 баланы алар үстерәләр. Нәрше 4 баланың берсе Муса була. Муса Жәлил һәм аның көрәштәшләре 1944 елның 25 август көнендә президент төрмәсендә гильотинада җәзалап үтерләләр. Жәлил нан үтерлүү турындагы анкетага 1944 елның 25 август көне 12 сәгать 18 минут деп язылган. Жазаны 1944 елның 25 август көнендә Палаш 12 сәгать 6 минутта башлый. Төгәл ярты сәгать ишендә тамамлый. Ишен тез башкарганы өчен аңа премия да тиеш була. 300 немец марксы. 11 татар егетенең гомерен гомере киселе. Претензия төрмәсенең залында. Тош иденнәрендә үз канына батып җафа чиккәндә Муса Жәлил үлемсез шигырьләрен яза. Үтерсәгез, әйдә үтерегез. Құтырығыз, оннан бейігіз, тек шағырға қора кетірігіз, хәм қолына қалам берігіз. Язар үшін қағаз қалам жетмей. Ижатның башы, ижатның ақыры, ижатның башында да, ақырында да, туған жер, ватан, она. Муса Жәлінің үн күрәштәші арасынан, үшісі Башқұртстаннан. Ғариф Шабаев Ермекей, Сәлим Бұхаров Мияке, Фуат Булатов Мәләуіз. Жәлелішілергә язмыш иң зур батырлықны герман жерində қылып, бар дүнияны шаққатыруны насып еткен. Фашист палачы гильотинада башларын бірем-бірем кескендә дә берсе дә сығылмаған. Ғырур болып қола алғаннар. Тұтқынларға рух үстеп, жырлап өткеннер. Татарлар йылмайып үлделәр, дип аптырап сөйләгән бер немец. Шушы урында билгеле татар шагыры Сибигат Хәкимнең «Татарлар йылмайып үлделәр» шигыре урынлы булыр кебек. Өйемнең янында җил йылый, бик ерак юл үткән ул, беләм. Мусалар турында хәбәр бар. Татарлар йылмайып үлделәр. Хәбәрдә тотқыннар авазы, мөңнәрнең йоқсын ул бүләр.
Без шахит, без курдык аларны. Татарлар йылмайып үлделәр. Жил илләр буенча китәр дә, таулардан тауларга үрмәләр. Тыңлагыз, тыңлагыз, дияр ул. Татарлар йылмайып үлделәр. Фронтовик язучылар иҗатына кызыксынуны арттыру максатыннан инде 3 ел рәттән Җәлил укулары халыкара конкурсы уздырыла. Башкортстан татарларда бу конкурста бик актив катнаша. 2020 елда Башкортстаннан 500 кеше катнашуы да шуның дәлиле булып тора. Син әле диде. Белмисең, безнең ут тәнле кайнар кояш батырны. Таң кала һәр кем күреп аның ал йөзен, яндыра җирне аның ялкыны. Кыз әйтте. Күл. Кояшыгызга һәм языгызга һич китми исем. Нәрсә ул ялкын карга һәм бызга? Карбикә белми мәхәббәт хисен. Мин мәңге салкын. Юк миндә ялкын. Мин кыш иркәсе. Әллә белмисең? Мин боз йөрәкле. Миңа кирәкми. Теләсә, кояш үзе баш исен. Бәлә икән, дуслар, томау белән гыйшык арасында тартышу. Кочакла да кызны син, әйт имеш, мин хаптышу, сине хаптышу. Утыра торгач, ахры мин дәртләнеп, тотып кызның ике кулыннан бер кызык сүз әйтеп көлгән идем, чыкты куйды куак борыннан. Куак барып кунды кыз битенә. Кыз аптырап битен каплады. Мин дә сиздем шунда мискен гыйшкым кызган куык төсле шартлады. Кыз торды да кинәт әйтте миңа. Йыламады, үзе көлмәде, сөям диеп кызга үрелгәнче сөрт борныңны егет элгәре. Кызым китте. Мин дә шул гарлектән түзәлмичә йөрәк януга, ни кызыгы бар җирдә яшәүнең дип аптекага киттем агуга. Абыйларым канлы сугышта жиңеу юлын сызып үлделәр, гомерләрен соңгы сугышта мәңге үлмәс таңга төрделәр. Калдырсам да күмеп еракта абыйларының батыр гәүдәсен, алып кайттым данлы байракта каннарының алсу шәүләсен. Ана алды алсу байракны, күзен сөртте, күзе ачылды. Каршысында тора гайратлы, киң күкрәкле батыр лашыны. Мабит дәфтәре татар шагыйры Муса Җәлилнең Берлинның Мабит төрмәсендә язылган шигырьләр циклы. Әлеге дәфтәрләр тоткынлыктан исән котылучы Уфа егете Нигъмәт Тирәгулов һәм Бельгия патриоты Тиммерманс тарафыннан сакланып калганнар. Мабит дәфтәрләре Муса Җәлил иҗатының иң югары ноктасы. Муса Җәлил, ышанма. Сиңа миннән хәбәр китерсәләр, ул йығылған арып дисәләр. Син, ышанма бәғрем, мондай сүзне дуслар әйтмәс яқын күрсәләр. Байрағыма қаным белән язған, антым шақыра алға атларға. Хақым бармы минем абынырға? Хақым бармы? Арып қалырға. Сиңа миннән хәбәр китерсәләр. Алмаштырған илен дисәләр. Син ышанма бәғрем. Мондай сүзне дуслар әйтмәс мине сизәләр. Илдән киттем. Ил һәм синең өчен автоматым асып аркама, илемне һәм сине алмаштыргач, җирдә миңа тагын ни кала? Сиңа миннән хәбәр китерсәләр, Муса инде үлгән дисәләр, син ышанма бәгърем, мондай сүзне дуслар әйтмәс сине сизәләр. Туфрак күмәр тәнне, күмәлмәс ялкынлы җыр тулы күңелне. Үлем дейіп, әйті бұламысым, жиңі бүлген мұндай үлемлі. Муса Җәлил, вахшет, алар,
Олар жинап аналарыны, балаларыны қырға қудылар. Қозыттылар шықыр әуізләрі, шиттен гіні қорап тұрдылар. Әуаннан сұң шықыр қырына тізділер де хәлсіз халықны зур бұрынлы, емсіз, бақыр көзлі есірік майор үске қолықты. Күн, күн яңғырлайды. Бірсін бірсі әте түрте құрғаш болытылар елділер жерге. Йоқ, бұ күнні мен мәңгі ұнытмам. Өзім күрді. Өз көзлерім білән өкірі бақты нешік елғалар. Балалар көк нешік өкси-өкси ешін төкті ярсып жер ана. Өзім күрдім. Нешік мұңлы құяш бұлыт аша жерге созылып, өкси бөпті өксіз балаларын сұңғы қабат қысып, сұрып. Нәфіретіннен, үрек ашысыннан күзгі ұрман шашып, шаулады ешітілді кенет бірименнің ауыр сұлап жерге ауғаны. Еш балалар қорқып, инәләрі итегіне елап ябышты. Мылтық тауышы кесті қарт ананың үрегіннен шыққан қарғышы. Бір кішкіне бала яфрақ түсілі, қалтыранып, түйіліп, ешіне анасының итек арасына бүдіре шешілі башын ешірі. Ол сарыла, шашқан, анасына нәне көңілі сезе көресің. Аталар бейт, әнейім, ешір мені, әнейім бағырым, кем не өлесің? Ана, екі қолы білін, көтерді де жерден баласын. Көкірегіне қысты. Хәм, мылтыққа қаршы тұтты үрек барасын. Балаңа кене тұрғытылды, ашы тауыш үзді үрекіні мен ешесім келе. Әнейім, әнейім, бәғірім керек ме? Құрықма, құрықма балам. Қазір, қазір біті. Ем көзіңді көзің көрмесін. Түз, түз балам, ауырттырмасты. Бала үштірілі жүрге көрмесін. Бала, үмді көзін, ақ мойынынан қызыл тасыма түшті салынып. Ауды бірге жерге екі тұрмаш, бір-бірсіне ябышып, сарылып. Көк-көкреді кенет, жел сызғырды, жер елады қысып түшлерін. Нинді ашы бұеш, нинді қайнар. Не ішледің сен, жерім, не ішледің? Әйт, сен мина миллион еллар ешеп сен, бақшалы, күлі, шешеклі көрдің мәтік өзі ғымырынды. Мұнды құрлық, мұнды вақшатны. Көттәрілім, хақылық, байрағыңны бұяп жерінің қонлы ешіне өлім болсын нұры. Ана қанын, бала қанын ішке. Әйе, Мұса Жәлінің есімі тарих бітлеріне алтын қарифлер білен езілген. Өзі өлсе де, оның шығырлары мәңгілік есен. Қадірлі тамашашылар, тапшыру бізін тамамлап, сізнің иқтибарыңызға әлі көптен түгілгіне еш жүрші Сәйде Мұхамеджанова тәқдім еткен «Жырларым» клипін тәқдім етеміз. «Жыр сөздері» авторы Мұса Жәлел, күйі Радмир Шайхадзинов. Біздің білен болғаныңызға зор рахметлер болсын. Есен сау болыңыз. Жүр
Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.